Eylene bar nerse ciddi düsve, şun mehabbet mengili bol. Ne sizden suyu düsve. Güzler yaratıp karasın, irinler tırsın külüp. Yaratabilsin her kişi, insaf, ilsine. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Без бүген тапшыруыбызны менә шушындый бик матур видеодан башлап җибәрдек. Ләкин бу һич кенә дә ниндидер театральләштерелгән тамаша, махсус төшерелгән тамаша түгел, бу чыпшын милли туй. Һәм әлеге туйның, милли туйның төп геройлары Илсинә һәм Инсаф Исмәгыйлевлар бүген Дөнья студиясендә кунакта. Исәнмесез, яшьләр. Иң башта, әлбәттә, мин сезне яңа гаилә кырып җибәрүегез белән, менә шушындый матур пар булып, тормышыгызны бергә башлап җибәрүегез белән чын күңелдән тәбрик итәм. Рәхмәт зур. Бу туйыгыз, бу никахыгыз сезнең бердән-бер булсын тормышыгызда һәм гомерлек булсын. Тигез матур тормышлар сезгә. Менә кызык бит ул әйме, ничектер яшьләр хәзер туйларны бай итеп үткәрергә, лимузиннарда утырып йөрергә яраталар, шак катырга яраталар. Сез ничектер үзенә бер төрле юлны сайлагансыз, милли туй. Бәлки сез аны уйламагансыздыр да, менә шулай килеп чыгыр, бөтенесез шаулап, гөрләп бу хакта сөйләрләр дип әйме. Ләкин ул шул дәрәҗәдә ниндидер бер сенсация тудырды. Ни өчен мондый форматны, нинди шундый форманы сайларга булдыгыз? Кичкенә чактан бирелгән тәрбиядер инде. Чөнки, мәсәлән, үзем турында әйтә алам. Мин Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназиядә белем алдым. Анда безнең миллилеккә бик басым ясалды укыган вакытта. Аннан инде университетка кирдем, анда да шулай булды, миллилеккә басым ясалды. Шуңа күрә менә шундый мөхит булганга күрә, дусларым да шулай түбәтәй калфаклар киеп йөрергә яратучы кешеләр, бөтен дөнья татар конгрессында да катнашкан кешеләр. Шуңа күрә шушы мөхитебездер инде ул безнең. Шуңа күрә безнең милләтебез бит инде. Шуңа күрә без ничектер туйыбызга да менә шундый атмосфера кертәсе килгәндер дип уйлыйм. Шуңа күрә. Шулай да бу идеяны иң башлап кем әйтте? Илсинә. Без бик күп кенә туйларга барып кайтканнан соң башка уй килде бит, ничек эшләргә дип без үзебезнең туйыбызны мондый форматта уйладык, икенче форматта уйладык, бөтенсендә булып кайттык, күреп кайттык та үзебезчә оригиналь да, шул ук вакытта теге җылы да булган туй ясарга теләк туды да инде. Менә безнең характерыбызны күрсәтә торган туй ясарга теләдек, һәм килеп чыкты ул. Без икебез дә мәктәптә эшлибез. Һәм шунлыктан менә бу стиль дип әйтгәндәйме, мин күрүемчә, ул миңа әйткәннән соң, мин аны күрдем менә 1930 еллар татарлары дип күрдем. Менә шул вакытлар әзрәк теге җәлитчелек чоры дип әйтимме, ул менә шул мәгарифкә басым ясаган вакыт, инде хатын-кызларга да укырга рөхсәт ителгән вакыт. Яңа гыйлемле, билемле булу чоры бит инде ул әйме җәлитчелек вакыты. Шуңа күрә менә без икебез дә үзебездә шул өлкәдә эшләгәнгә күрә дә шул мәгарифкә мәхәббәт булганга күрә үзебездә дә шундый стиль сайладык инде. Безнең кунакларга чакыру кагызын ясаганда инде анда фото төшерә кирәк бит инде милли стильдә. Без бер тойдан кайттык та. Без генә калфаклар, ялкарны урап, шунда безнең үзебезнең квартирабызда почмак таптык та. Почмак таптык, фото төштек. Һәм инде шуннан икенче көнгә инде шул теге иске алиф язу белән үзебезнең теге туйыбызның эштән кайда булачагын программасын төзеп язып куйдык та һәм җибәрдек кунакларга. Ул кагазда үзе спектакльгә чакыру шикелле булып чыкты. Афиш татар Камал театры афишасына чыган.
Әйе. Әтиәниләрегез ничек кабул итте? Алар бик шат булдылар инде. Алар көтмәгән иде бездән. Әйе. Теләрбез. Миңа не әйтте инде, минем үземдә шундый туй үткәрәсем килгән иде. Мгм. Чөнки ул уйлагандыр инде без заманча Европа стилендәрәк Әйе. гади бер туй уздырырбыз дип инде. Без баштан да шулай дип уйлаган идек, дөрестән дә. Бернинди ничек дип әйтим, элекеге татар йолаларын үткәрмәскә дип уйлаган идем мин башта, әйме, дөресен генә әйткәндә. Аннары инде менә Илсин әйткәннән соң менә шундый стилдә эшлибез дип. Никахта безнең бөтенесе дә нәкъ менә гореф-гадәтләргә туры килгән кебек эшләнелде. Әниләр бик шат булды. Менә бу урында безнең тамашачыларыбызны Инсаф таныштырып китик. Бит Инсафның әнисе, ул барыбызны да яраткан Тәртип радиосының баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Әйе. Ул үзе дә инде бик татар җанлы. Тәртипле, әйе. Менә шул әнидән күчкәндер инде ул Инсаф, әйеме? Менә бу тәрбия татар халкына, татар телебезгә булган мәхәббәт, гореф-гадәтләребезгә. Шулайдыр дип уйлыйм, чөнки мин бит инде кичкенә чактан бирле әни белән эшкә йөргән инде, ул радио, күпме генә радиоларда эшләгән, әйме. Шул 5 яшьтән 4 яшьтән алып мине үзе белән йөртте инде ул. Ул радиоларда ничек дип әйтим инде, сиңгәндер инде ул татар җаны, татар рухы, әйе, сиңгәндер инде миңа. Шул Илсинәдә безнең шундый кызык гаиләләр икебезнең дә, әйме, безнең икебезнең дә әтиәниләр дә татар журналистикасы белән шөгыльләнә. Минем әни радио журналистика белән шөгыльләнә, менә Илсинәнең әнисе ул газеталарда яза. Туйга әзерлек барышында әтиәнидән ниндирәк киңәшләр булдымы? Бу бит инде моны үткәрүне ничектер аның бит һәр нәрсәсен калыпка салып эшләп чыгарга кирәк. Киңәшләр булды. Чөнки безнең кунакларның 50% туганнар, 50% яшьләр. Һәм инде программаны төзегән вакытта да инде ничектер менә уртак программа булырга кирәк иде. Аларның киңәшләрен тыңладык. Шулай инде бүләкләр буенча, шулай әни безгә булышты инде безнең интерьерны булдыруда иске шәмләр, анда урындыклар, иске тагын нәрсәләр. Атрибутлар табарга булыштылар инде бик. Шулай Инсафның костюмы, пранга стилдә. Мин туйда бу пиджактан түгел иде, минем туйда камзол иде озын. Кара төстә. Монда басып тора торган якалы. Шын татар дип. Тукайшырларыннан калган. Менә Илсинә күлмәкне махсус тиктердегезме? Махсус. Мин дә татар кызында катнашканда менә шул Луиза Скипинаның шундый матур күлмәкләрен күреп, шуның хатык сокланган идем, гашык булган идем. Без аны кидек, мода күрсәткәндә киеп карадык, шундый уңайлы, шундый матур, зәвыклы иде. Һәм шуннан соң инде туй күлмәген нәкъ менә шулай күз алдына китердем менә Луиза Скипинаның стилендә, камзол, итәк, блузка, һәм инде калфак, һәм изү әлбәттә. Шулай итеп без аның белән бергә утырдык та, сөйләштек. Ул менә минем нәрсә теләгән аңлап алды. Үзе эскизын ясап бирде һәм тиктек булдырдык. Миңа калса бу шедевр булды. Бик зәвыклы һәм бик матур тегелгән күлмәк, чынлап та. Илсинә, менә бу камзулны, бу изүләрне, бу калфакларны тормышта да киергә мөмкин бит. Туй көнендә генә түгел бит. Мин менә үзем тегү белән шөгыльләнәм. Һәм инде үземнең менә хыялым булдыру, нәкъ менә татарча орнаментлы, татарча стильдә көндәлеккә кия торган костюмнар, киемнәрне булдырырга телим. Алла бирсә. Безнең туйларда гореф-гадәтләр буенча бит инде кызны сорау, кызны алу, кызны алырга бару моментлары бар. Сез бит әле аны татар бистәсенә барып, махсус оештырган ансысында име? Менә бу турыда сөйләп китегез әле. Ничегрәк булды ул? Үзегезгә кайсы мизгелләре күбрәк ошады? Ну, сатып алуда мин катнаштым инде күп. Көтеп утыр, Илсинә көтеп кенә утырды. Мин сатып алдым. Илсинәнең дус кызлары анда миңа бик күп кенә сынаулар әзерләп куйганнар иде, бик кызык иде алар. Авыр идеме? Авыр иде. Авыр дөрестән дә. Иң авыры нәрсә булды? Иң авыры 25 баш менә мин килеп җиттем, минем каршымда тора 25 баскыч. Һәрбер баскычта нидә булса күрешүне искә алып, аның турында сөйләп китәргә кирәк иде. Шул 25 баскычны мин бер ярты сәгать буе үткәнмендер. 25 очракында искә төшерә алдыгыз? Алдым, ләкин ул бик тә кыен булды. Аннары ул менә сатып алуны искә алсак инде, анда без ул урынны былай гына сайламадык. Без
Кабан буенда эшләмәкче идек аны. Илсинә белән бер атна алдан анда без йөрдек инде. Маршруттан карап. Кая куеп була икән, нинди урыннарда уздырып була икән һәм Илсинәне кая качырып була икән дип ойладык. Чөнки анда бит әле бөтен җиргә кереп тә китеп булмый. Иң беренче уй ул Камал театры иде. Ләкин без Камал театры белән башларга булдык. Камал театры белән тамамларга түгел, башларга безнең сатып алу шуннан башланды. Иң беренче нокта шунда иде. Аннары инде Мәрҗани мәчете һәм инде соңгы вакыттык нокта ул бал отеле инде. Бал отелендә Банкетный залында астында. Илсинә шунда көтеп утыра. Әйе. Зарыкмадыгызмы Илсинә? Мин әле кешкә җиттем. Анда килеп җитәргә вакытында килеп җиттем. Монда инсаф кереп алдым. Дусларыгыз ничек кабул итте менә бу шарат? Дуслар рәхәтләнде. Дуслар өчен ул көтеп алган бер вакыйга шикелле булды. Чөнки минем дуслар, алар күпчелек ул минем белән эшләгән кеше инде. Бөтенсе дип әйтсәм була. Анда минем сыйныфташлар да бар иде, абыйлар, апалар да. Ләкин иң күп санлы булганы ул минем дусларым, минем белән эшләгән кешеләр. Алар минем яшьтәшләр. Һәм алар шул татар милли мәҗлесләрен, татарча милли узган мәҗлесләрне бик каты яраталар. Һәм алар өчен ул ничек дип әйтим менә, алар сусаган шикелле булдылар шуңа инде. Чөнки алар янында менә без бергә утырганда бер вакытта иске җырлар кабызып куйсаң, шул ук менә классиканы куйсаң, әгәр дә Илһам Шакировны куйсаң, Хайдар Гибичевны куйсаң, алар рәхәтләнеп тыңлап утыралар инде. Ишендә нәрсәдер уяна, иштә нәрсәдер шундый хис туа. Якын үзеңнең туган халкыңның, үзеңнең туган теленең менә шул якын бер нәрсәсе үзенчәлеге бит инде. Әйе, ниндидер менә моң дигән Әйбер туй. Рәхәт бит улан бу нәрсә, әйме? Менә бу урында әйдәгез әле сезнең туйыгыздагы биюне карап китик, әйме, видеоны, аннары дәвам итәбез. Илсинә инсафына шул кадәр матур бию, әйме? Сәйдәш моңнары белән кушылып бара торган. Менә бу биюне ничек озак өйрәндегезме? Дөресен әйткәндә, мин сөйләп китәм. Дөресен әйткәндә, бу биюне безгә өйрәтте минем белән укыган егет. Ул кичкенәдән бию белән шөгыльләнә инде, Эмиль исемле. Бик яшьтән инде. 2 тапкыр күрешүдә куеп бирде ул безгә ул биюне. Менә ничек? Без инде уйлаган нәрсә бирбез дип, без аны күреп, ул безне күрде дә инде, без аңа музыканы тыңлаттык. Менә Сәдик Сәйдәшевнең вальсы, вальс булгач вальс була инде диде дә, вальс өйрәтте безгә. Шул беренче тапкырда яртысын өйрәндек, икенче тапкырда икенче яртысын өйрәндек тә, шул 2 күрешүдә өйрәнеп беттек инде. Бик матур койды инде. Бик матур килеп чыккан чынлап та бию, әйме? Шулай да менә туйда үзегезнең күңелегездә иң истә калган мизгел ул нинди мизгел? Минем өчен ул актык сүз әйтә. Син әшән күз яшьләре бәреп чыга чөнки миңа да шулдыр. Дусларыгыз, туйда булган кунаклар иң еш менә сезгә искә төшерсәләр бит инде алар туйны.
алар иң еш иске ала торган мезгил инде мезгил. Туйны иске алып сөйләгәндә шул биюдер, биюдер. Бик күп өчен ул яңалык булды дип әйтимсем. Чөнки Сайдашевның вальсына әле бигән кешеләр юк иде дип әйттеләр. Гадәттә заманча җырларга, мәхәббәт турындагы җырларга бәйләр бит инде. Әйтегез әле, менә шундый матур туй уздырдыгыз. Инде үз тормышыгыз белән яши башладыгыз, әйме? Тормыш бит ул теге очрашып йөргәндәге кебек түгел. Гаилә тормышы гомумән бүтән тормыш. Сез үзегезне сыналган парлар дип саныйсызмы? Сыналганбыздыр инде. Сыналганбыздыр, Әле сынаулар күптер алда, алайда. Әлбәттә. Ләкин шулай да сез гаилә корганда мәхәббәтегезне сынап иләнешкән парлар дип уйлыйсызмы? Сынаганбыздыр. Сынаганбыздыр. Безне күрешеп, танышып йөргән безгә 3 ел. 3 ел, 13 апрель 2017-дә танышкан идек. Шуннан бирле 3 ел узды. Ничек танышкан идегез? Кемне беренче күрде? Мин синене күргәнмендер, чөнки без таныштык Дом дружбы народовта. Мин бер лагерьга килгән идем, Айдаман булып урнашырга. Илсинә миннән интервью алды дип әйтсәк тә була инде. Собеседование инде. Һәм шул вакыттан бирле без аралашып киттек. Ничек ул башкачарак булгандыр инде минем өчен. Синең өчен башка булгандыр инде. Собеседование алып утыра идем. Без инде дус егетем белән утыра идек. Һәм инде дус егетем әйтә, актык соравыгыз бармы инде? Ул әйтә инде, әйе ди. Һәм мин инде башымны скайып, нәрсә язып утырам. Һәм инде миңа төртә кара ул сиңа әйтә ди инде. Һәм сезнең исемегез ничек дип сорыйм мин Илсә дим дә. Ярый, аңлашылды, дәшеп китте.
Шулай да инсафта сезгә иң ошаган сыйфат ул нинди сыйфат? Инсафтамы? Әйе. Менә ничектер әйтим, менә үзенчә эшли. Кеше нәрсә генә әйтсә дә, барыбер менә Үз үзенчә фикере эшли. бар. Үз фикере бар. Ага. Һәм ул шул фикерен әйтә икән, ул аны менә мәсәлән әйт, менә тәрбияче булып кергәндә эшкә ул менә балаларын 5 ел буе 1-нче сыйныфка хәтлек алып барам дигән икән, уларны алып барды һәм менә чыгарылышын үткәрде. Әйткән сүзендә тора торган кеше. Исенә дә Исенә дә аны күп кеше әйтеп китте инде, мин тагын бер тапкыр әйтим, ул йомшаклык. Ул бик йомшак. Менә нинди генә мин усал үзем, катырак. Ишемдә үзем йомшак, ләкин тыштан ир кеше буларак мен нишләптер шундый усал кебек тоела. Кебек тоела инде, кактус шикелле шундый. Ул йомшак, ул бөтен менә минем булган бөтен очлы җирләремне менә май белән шатырып сөртеп кенә алган шикелле бетте китте. Шумартасың инде. Гаиләдә ирбаш, хатын муен диләр. Шулай булса да, төрле гаиләдә ул төрлечә, әйме? Менә сезнең гаиләдә инде кемнең лидер икәне, кемнең юл бирүчәнрәк икәне сизелә башладымы? Лидер бездә инде. Миндер дип уйлыйм инде. Шулай. Сине йомшак кына хәл итә. Йомшак хәлдә. Ул муен бит инде, ул кирәк җиргә бара гына инде мине шул. Мин шунда барам. Иң зур хыялларыгыз. Мин сине кем беләм? Син сөйләгәнең бик мәктәптә. Әйе, минем зур хыялымдыр инде ул кызлар мәктәбе ачу. Нәкъ менә ничек әйтим, менә кызлар бит инде ул барыбер мәктәптә үскәндә безнең кызларны күп әйбергә өйрәтмиләр. Мәсәлән, шул гади берне алсак, бизәнергә, бит, чәчләрне ясарга, менә шундый тегү нидә чәйтим инде, тикергә дә өйрәтәләр, ләкин менә ничектер менә гади тормышта кулланыла торган лайфхакларын бирмиләр. Зәвыклы булырга өйрәтмиләр. Зәвыклы булырга өйрәтмиләр. Шуңа күрә инде минем менә шундый мәктәп булдырасым килә, барыбер кызларның укыганда барлык сыйфатларын ачып бирергә, ярдәм итәргә, аларны инде менә шулай ук ана булырга, шул киләчәк тормышка әзерли торган менә шундый мәктәп ачасым килә үземә. Амин, насыйп булсын Илсенә. Инсафның иң зур хыялы. Минем зур хыялым ул, мин бит инде укытучы. Укытучылыкка укыган, минем шул эштә үземне табасым килә. Гел укытучы булырмын дип әйтә алмыйм, ләкин менә шул өлкәдә уңышка ирешеп, калган кешеләргә дә белем тарату. Шулай дип әйтер идем. Һәм ул белемне таратуда инде булса максатларга ирешү, кешеләргә белем биргән сферада дип әйтик инде. Мин сезгә икегезгә дә уңышлар телим. Һәм әлбәттә менә бу хыялларны бар тик бергә кулга кул тотынып барганда гына тормышка ашырга була, бит авырлыкларны җиңәргә. Сезнең белән аралашу шулкадәр рәхәт булды миңа. Мин сезнең өчен сөенеп утырам. Мин сезнең өчен горурланып утырам. Һәм менә бүгенге тапшыруда безнең бөтен дөньяда яшәүче татарларыбызга шушы матур гаиләне тәкъдим итү минем өчен шулкадәр зур шатлык. Рәхмәт. Тапшыруга килүегез өчен һәм шын күңелдән аралашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Казанда гөрләтеп милли туй уздырган яшьләребез Илсинә һәм Инсаф Исмәгыйловлар иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.